Халықар шығарылыш өз ішін башлап жіберді. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Стандарт булмаган җәяүлек кишүләре һәм яңа юл билгеләре шалда юлларны төзекләндерү дәвам итә. Бу хакта тулырак Лейсан Ханова. 6 июль көне Россия башкаласында милли бәйрәмебез Сабан туе була. Иншаллалар бу юлы Мәскәүләрне нәрсә белән шаккатырга җыена, Римма Султанова белә. Балаларның иң кечкенәләренә нибары 1 ай, зурларына 4 яшь. Шалда үзенчәлекле лагерь, әниле-бәбиле алан эшли башлады. Гадәти булмаган җәяүлек кишүләре һәм яңа юл билгеләре Шалда юлларны капиталь төзекләндерү дәвам итә. Әлеге эш агымдагы елның май аенда башланган иде. Юлчылар тәүлек әйләнәсе эшли, ремонт вакытында юлларда бөкеләр гадәти хәлгә әйләнде. Лейсан Ханова дәвам итә. Безнең иҗат төркеме юлчылар өчен үзәк урамы тукталышыннан ерак түгел төшерде. Бирдә әле асфальтның өске катын сала башламаганнар. Әмма Абдулла Алиш урамында, Тынычлык һәм Ярчаллы проспектларында машиналар инде яңа асфальт буенча йөри. Төзекләндерү эшләре тәүлек әйләнәсе алып барыла. Также выполняются работы по местным проездам, это в районе Орловской церкви и на Мусар-Джалиле. Подготовительные работы ведутся. Параллельно также ведутся работы по благоустройству территории. Это озеленение идет, уже выступили устройство дорожных знаков, установка и перильного секционного ограждения. Юллар ремонты шактый күләмле, бөкеләр мондый шартларда гадәти хәл. Еш кына авария очраклары килеп чыга, йөрү бик читен дип зарлана руль артындагылар. Вообще неудобно. Да, вообще. Вот час пик, тем более утренний, вечером тем более. Ремонт җәяүлеләр өчен дә яңалыклар алып килде. Без Орловка тукталышында бирдә светофор кую белән мәшгульләр һәм җәяүлек кишүе дә күргәнегезчә, ул башка төрле булачак. Без урында аның җәяүлеләр өчен никадәр уңайлы булуын тикшереп карарга булдык. Башта перпендикуляр рәвештә юл аркылы чыгабыз, аннары коймалар аша үтәбез. Шуннан соң гына юлның тагын бер ягын чыгабыз. Тиз атламасаң, светофорның яшел сигналы икенче тапкыр янганны көтәргә туры килүе бәхәссез. Бу өлкән яшьтәгеләр яшь балалы ата-аналар өчен катлаулы булырга мөмкин. ЮХИДИ идарәсендә билгеләүләренчә, әлеге яңалык кеше иминлеге өчен файдага булачак. Әгәр дә җәяүләр юлы автобус тукталышына барып җитсә, бүген көндә шундый җәяүләр юлы алар норматив документларга туры китерелә, аның озынлыгы кыскартыла һәм инде бу беренче чиратта җәяүләрнең уңайлыгы һәм куркынычсызлыгы өчен эшләнелә. Әлеге шәһәрдәшләр яңалыкның уңайлымы түгелме икәнен сынарга өлгермәде. Алар гадәти маршрут, ягъни диагональ буенча йөрүләрен дәвам итә. Яңаша кишүләр Яшьлек проспектында һәм Нариманов урамында да ясалган. Лейсан Ханова, Ленар Султанов, яңалыклар. 8 июльдә гаилә, тугрылык һәм мәхәббәт көне билгеләп үтелә. Аның кысаларында күп төрле чаралар үткәреләчәк. Ләкин гаиләләргә игътибар беркем белән генә чикләнергә тиеш түгел. Бу көндәлек эш. Мәсәлән, Бердәм Россия фиркасының ныклы гаилә проекты инде шактый еллар дәвамында уңышлы тормышка ашырылып килә. Аның төп юнәлеше бәхетле балачак өчен шартлар тудыру, гаиләләргә теләктәшлек күрсәтү. Шалда да бу юнәлештә саллы гына эш башкарыла. Бәхетле гаилә төзер өчен 2 яшь кешенең зур мәхәббәте булырга тиеш. Алар алдан ук гаилә корыр алдыннан үзенең зур җаваплылыгын аңларга тиешләр, белергә тиешләр. Безнең шәһәребездә балалар үскән гаиләләргә, күп балалар үскән гаиләләргә бик зур эшләр алып барыла ярдәм өчен. Ныклы гаилә проекты кысаларында алимент түләмәүчеләр белән эш алып барыла. Ятим балалар хокукларын яклауга аерым игътибар бирелә. Гаилә кыйммәтләрен саклауга багышланган чаралар еш оештырыла. Алга таба да куелган максатларга ирешү өчен юл картасы төзелә. Яңа уку елынан тарих дәресләрендә өстәл уеннары кулланыла башларга мөмкин. Аларны укучылар үзләре ясаган. Әлеге 3 уен тәкъдим ителә. Идел Болгарстанының Чәчәк аткан чырам, Русь үзара низаклары, Малахит шкатулка. Алар Россия һәм Татарстан тарихы турында. Алга таба тагын 3 уен дәрес эшләнәчәк. Алар Татарстанның истәлекле урыннары, Тукай юлы, борынгы Казан хәзинәләре дип исемләнә. Шушы көннәрдә белем бирү уеннарының авторлары яңа проектны Татарстан президентына тәкъдим итте. Немножко об игре «Рассвет Волжской Булгарии». Это настольная игра-сувенир, которая поможет окунуться в мир народов Поволжья 9-13 веков. Вы становитесь купцом, который торгует как внутри государства, так и за его пределами. Игроки узнают, как выглядели различные монеты дирхемы, чем жили разные слои общества на тот момент, а также какие товары имели спрос на рынке. Президент Мәгариф министрлыгына яңа уен дәресләрне республика мәктәпләрендә дә кулланып карарга киңәш итте.
6 июльдә Мәскәүдә Сабан туе була. Аны оештыруда һәр елдагыча безнең шәһәрдә катнаша. Шалалар зур программа әзерләде. Бу остаханәләр һәм ярминкәләр белән туган авыл мәйданчыгы, театралаштырылган тамаша, халык уйнары, спорт ярышлары, милли ризыклар. Башкала Сабан туена 100 кеше китте. Юлга чыгар алдыннан алар белән Римма Султанова очрашты. Сабан туе, хезмәт туе, шатлык һәм бәхет туе, шул уйнап көлеп, җырлап биеп, бәйрәм итик көн буе. Шаллы артистлары юлга яхшы кәйф белән чыга. Концерт костюмнары, музыка уен кораллары, юлга ризык әзер. Автобуста 18 сәгать барасы. Әмма ярак сәфәр аларны куркытмый. Сабан туйда безнең сәнгать осталары 5 сәгатьлек концерт күрсәтәчәк. Барлыгы 4 автобус китә. Бу автобуста спортчылар бара. Аларның да үз программасы бар. Мәскәүгә инде ничәмә еллар йөрибез инде. Ел буе көтеп барабыз. Алар көтәмесең? Көтәләр. Менә елда да шул ук участниклар килә дип әйтергә килә инде, менә бик теләп уеннарда безне катнашалар. Мәскәүлеләр безнең милли ризыкларны да көтә. Азык-төлек төялгән автобус пешекчеләр белән инде юлда. Ә шәһәр яшелләндерү хуҗалыгы хезмәткәрләре инде берничә көнлек китеп Сабан туй мәйданын әзерлиләр. Татар халык ашлары белән Сабан туйда теләгән һәркем сыйлана алачак. Казлар пешерәбез, итләр пешерәбез, тавыклар пешерәбез, аш ясыйбыз, эчпишмак ясыйбыз, вак бәлеш ясыйбыз. Ризыкларыбыз тәмне дә, күп тә була. Быел Мәскәү Сабан туе Башкортстанның 100 еллыгына багышлана. Ә киләсе елга Башкалада Татарстанның 100 еллыгы бәйрәм ителәчәк. Римма Султанова, Ленар Султанов, яңалыклар. Балаларның иң кечкенәләренә нибары 1 ай, зурларына 4 яшь. Шалда үзенчәлекле лагерь эшли. Әниле бәбиле Алан Хәзинә мөселман балалары клубы каршында оештырылган. Клубта уку елы дәвамында дәресләр бара, җәй көне исә төрле лагерьлар ачыла. Әниләр һәм бәбиләр нәрсә белән шөгыльләнә, тулырак калдагы сюжетта. Җиләккә басудан җир тизрәк җибал килә. Берсеннән-берсе кызыклы уеннар, мавыктыргыч ярышлар. 32-нче комплекстагы Хәзинә балалар клубында әниле бәбиле Алан лагерь эшли. Сабыйлар онытылып уйный, бу вакытта әниләр кул эш белән мәшгуль. Кичә алар тәмле ипи пешерергә өйрәнгәннәр, яулык беләү буенча осталык дәресе булган. Бүген яңа шөгыль үзләштерәләр. Бик күңелле үтә, монда безгә шундый ошый төрле мастер-класслар була, без бәйлибез дә, Instagram буенча белем алабыз, анарысын кызлар белән пикникка чыгабыз, бик күңелле матур итеп вакыт уздырабыз. Хәзинә балаларга ислам тәрбиясе бирүче клуб. Анда 2 яшьтән 14 яшькә кадәрге балалар шөгыльләнә. Ачылуына 5 ел. Улларын, кызларын Хәзинәгә йөртергә теләүчеләр ел сайын арта. Хәзер клубта 500 бала исәпләнә. Җәйге лагерьдагы бу сменаны клуб каршында эшләүче Асылташ хатын-кызлар төркеме оештырган. Безнең әниле бәбиле аланыбыз быел 2нче тапкыр уза, әниләрнең теләкләре буенча. Чөнки былтыр килгән әниләребез быел да килделәр. Безнең программа тупланган, без музейларга сәяхәт чалыбызның музеена, паркларга сәяхәт, кафега бергә барабыз, урамнарда конкурслар уздырабыз. Менә безнең паунд фитнеслар була әниләребез өчен. Менә шундый төрле мастер-класслар, матурлану мастер-класслары уздырабыз. Әниләргә бик күңелле, әниләр дә ял итеп кайтып китә, бәбиләр дә бергә уйнап, менә шундый матур атмосфера безнең. Алдагы атнадан Хәзинә лагерында бәләкәч төркеме эшли башлый. Анда 5-7 яшьлек кызлар ял итәчәк. Римма Султанова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу сезгә ишарәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Аптека «Апрель» с экстремально низкими ценами. Микадерил раствор флакон капельница 1%, 20 мл по карте программы лояльности всего за 509 рублей. До 15 июля УЗИ бесплатно при обследовании уролога. Альфа-клиник. Восстановление потенции, устранение преждевременного семяизвержения, лечение простатита. 200 222.